TMTV. Xayrlı сәгатте, достар. Эфирда шоу біз тапшыруы һәм мин Назлы Сөнгатова. Однаның иң қойнар яңалыкларын алдағы минутларда сөйләрмен. Киттек! Күптән түгел генә Айрат Сафин белән диджей Радикның «Мин сине» дип аталган хит җыры чыкты. Мәскәү Кремль сараенда узган татар җыры фестивалендә егетләр бу җырны беренче тапкыр башкарды. Һәм нәкъ менә аларның чыгышлары алдыннан интернет мәйданнарында премьерасы да булган иде. Тик сүз башым бу хакта түгел, җәмәгать. Җырчы егетләребез әлеге җырга клип тәкъдим итәргә әзер. Ә менә клипны алар Дубай шәһәрендә төшереп кайтты. Тиз арада клипны көтәбез, егетләр. 2019 елның соңгы айы мактаулы исемнәргә бай булды. Шушы арада композитор, автор башкаручы Айдар Тимербаев, җырчы Азалия Зиннәт, Нурзәдә һәм Ришат Төхвәтуллин президент указы буенча Татарстанның ат казанган артистлары булды. Чын күңелдән котлап, алга таба да иҗади уңышлар теләп калабыз. Җырчылар иҗат өлкәсендә көч сынашканда Лилия Хайруллина безне җәйге фотолар белән сөендереп тора. Ул хәзерге вакытта Бали утрауларында. Ни әйтәсең инде, салкын кышкы көннәрдә безне җылытып торганы өчен рәхмәт. Лилия, исән-сау әйләнеп кайт. Елның төп вакыйгасы татар җыры 2019-да үзенең юбилеен үткәреп җибәрде. 20 еллык тарихы булган фестиваль бер көнне дә битараф калдырмады. Популяр җырчылар танылган хитларын башкарды. Әлеге тамашаның төп режиссеры Мәскәү кызы Лина Арифуллина иде. Өметләр акланды, барысы да 100% түгел, 1000% яхшы үтте. Алтын бар сыннары ияләрен чын күңелдән котлыйбыз. Татар җыр фестивалендә Зәйнәп апа Фәрхетдинова барыбызны да шаккаттырды. Аның күлмәге искиткеч матур дип табылса да, интернет киңлекләрендә негатив комментарийлар язучылар да булды. Зәйнәп апа, сезнең яшьтә килешми булай кину, матур җырлыйсыз, тик менә күлмәкнең башкасын кияргә кирәк иде дип язучылар бар. Зәйнәп апа җавап итеп үзе дә пост урнаштырды. Кием буенча киңәшләрегезне языгыз, барысына да колак салырмын дип үзенең комментариен калдырган. Зәйнәп апа, күлмәгең дә үзеңдә шәп. Урыслар әйтмешли, так держать. 20 еллык фестивальдә Элвин Грей да булырга тиеш иде. Тик кызганыч, концерт вакытында ул килә алмау турында хәбәр итте. Баксаң, тыгыз концертлар графиги булу сәбәпле, ул Казанга килеп җитә алмаган. Оештыручылар һәм тамашачы алдында ул гафу үтенәм дип яза. Нәрсә әйтергә? Борчылма, бөтен кешедә дә була торган хәл. Дөресрәге, бөтен йолдызда да. Бу елны балалар өчен хит-парад старт алды. Балалы солянка дип аталган тапшыру һәр сишәмбе кичке 8-дә чыга. Тиздән хит-парадка Азалия Хайруллина да килеп керәчәк. Аның TMTV Production белән берлектә төшерелгән клибының кичкенә генә бер өлешен сезгә карарга тәкъдим итәбез. TMTV. Күптән түгел Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Абайгалимов та үзенең концертлары белән Казанны гөрләтте. Шул концертларының берсеннән Байбулат кызыклы репортаж да әзерләде. Карыйбызмы? Карыйбыз.
тыныш кына моң диңгезендебез. Бит һәр шаулы диңгез елгалардан, елга чишмәләрдән башлана. Айдар диңгезенең чишмә башы кайда? Кайсы елларда, кай тарафларда соң? Нинди вакыйгалар, нинди мизгелләр дәреш булган Айдарга шушы җылы юл булып китәргә? Әлбәттә булачак. Мәктәп еллары, соңыннан инде техникум. Бу этапны Айдар абый бигрәк тә тулгынланып, зур әһмият биреп искә ала. Гармунын тотып, шушы тарихи сәхнәгә аяк баса. Салют, дускайлар! Biz bugün Big Shop konsertda Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, татар һәм башкорт эстрадасының метросы, легендабыз Айдар Абыйгалимов концертында. Һәм инде концертның иң шәп, иң кызыклы мизгелләрен сезгә дә күрсәтербез. Әлбәттә бездән аерылмагыз. Шоу-биз командасы үз эшен башлап җибәрә. Дуслар, бу шугали уникаль концерт. Монда хәтта Айдар абый белән төшерелгән фильмнар да бара. Тамашачыга шуның белән кызыклар дип уйлыйм. Менә әйдәгез әле бергәләшеп күзәтик. Жылы итеп кабул иткәнегез өчен рәхмәт. Шушы кышкы салган кичтә бүгенге концерт йөрәктә үзенчәлекле, чөнки ул күп сораулар буенча әзерләнде. Әлдә киләләр кайтганбыз, әле күп кешеләр белән күрешкән калган булыр идек. Һәм үзебезнең җырларыбызны, хисләребезне, фикерләребезне җиткерә алмаган булыр идек. Әйтә сүзләр әлбәттә күп. Иң кызык фикер шунысы, мин үзем дә ышанып бетәлмим Бостаннарга. 30 ел бергә дип атала бу программа. Bir qarasam 30 gün kırıp öttü de gitti. Eğlenip qarasam arttı. Көп yıllar ödülgendir, көп yıllar жырланган кишилер эшләнгән очрашулар, алкышлар барысы да йөрәктә. Беләсезме, электә, бүген дә, ышанам, киләчәктә дә иң зур теләгем ул сез булыгыз, ул минем тамашачым. Нинди зур бәхет, нинди зур бәхет. Дуслар, тәнәфес вакыты, беренче бүлек бетте. Һәм инде әйтәгез, тамашачылар белән дә бераз гына аралашып алыйк. Менә монда матур гына итеп фотога төшәләр. Үзегез карагыз. Ничек хәлләрегез? Бик әйбәт, Аллага шөкер. Концерт ничек? Шуннан башлыйк әле. Бик ошый. Инде бу тупас сорау булыр, име? Шәп концерт. Айдар абыйның иҗатын күптәннән күзәтеп барасызмы? Әйе, ел саен шулай булган концертлар вакытына килергә бик тырышабыз. Бик яратып килә. Бик яратасыз. Иң яраткан җырыгыз нинди аның башкаруында?
Кызыл розалар инде. Кызыл розалар әлбәттә. Хәзер үзегездә кызыл розалар кебек кызарып чыктыгыз безне күргәч. Борчылмагыз, барысы яхшы. Тиздән Татмостов каналында үзегезне караган итмагыз, яме? Рәхмәт бик зур сезгә. Хөрмәтле Айдар абый, сезне якынлашып килүче яңа белән котлыйбыз. Сезгә һичшиксез һәрвакыт мәхәббәттә яшәргә, мәхәббәтле булырга, һаман шулай Казанга килеп торыгыз. Безне шатландырып, biz сезне бик яратабыз. Әйтегез, Айдар абыйның берәр җырын җырлыйк әле бергәләп. Ни җырын беләсез? Мин аның бик җырларын яратам. Хәзер Мәсәлән, бүгенге концертта булган, мәсәлән, менә беренче бүлектә булган җырлардан. Сириннәр, ул мине, ул синең татлы, хуш исле иреннәр. Менә Ой, сезгә сәхнәгә белән җырлар кирәк, Айдар абый янына. Айдар абый аның яхшырак килеп чыга, шуңа күрә аңа юл, яшьләргә юл. Ә без тыңлыйк кына. Сезгә юл менә хәзер концерт залына, хәзер икенче бүлек башлана, уңышлар, яме? Зур рәхмәт сезгә дә. Абый, ничек хәлләрегез? Аллаһка шөкер. Ничек концерт сезгә? Әйбәт, мигышый. Сез безне каян төшергәннәрен беләсезме? Юк, Әнә тегеннән. Әйе. TMTV каналын беләсездер бит, Татмостов каналы. беләбез. Нинди тапшыруны күбрәк яратып карыйсыз? Барсын да карыйбыз. Барсын вакыт булгандай. Айдар абыйның репертуарында иң яраткан җырыгыз нинди? Иң беренче моңнар кайсын авылга. Һәм иң икенче? Янкеләр топыллар. Иңгеләр тупылар яхшы, Марат Кабировның Гомер буйлап барам дигән. гомер буйлап барам. Әйе. Менә без тегеннән карап торайык, сезгә безнең оператор әйтә, Айдар Галимов кашаган ди. Сезне шатканнар юкмы? Бар, бик күп. Ник әйтәләр? Тавышыгызда Мин дә Башкортстаннан, алда Башкортстаннан. сез кайсы яктан? Илеш дигән районнан. Илештән? Роберт Миңнуллин ягыннан, ниме? Бик дуслар, Марат Кабиров белән Илеш егетләребез. Алайса мин дөрес килеп утырганмын икән сезнең янына. Ярарга концертның икенче өлеше башлана, уңышлар телибез сезгә, яме? Мин посторонний түгел. Дуслар, сәхнә артында монда кызу, монда менә чыгышларын чыгыш ясарга әзерләнәләр безнең егетләр. Дустым, хәлләр? Аллага шөкер, әйбәт. Дулкынланасыңмы? Бар инде. Сез абыең беләнме, энекәшең беләнме? Игезәк сыңарың белән. Әйе. Башта җырладыгыз, бийдегез. Гомумән тагын нинди сәләтләрегез бар? Үзебез финансистлар. Шуңа күрә сәләтләребез күп. Бер генә сорау, Айдар абый усалмы? Юк, вообще. Вообще юк. Мин дә сиздем. Менә монда юл, әйе. Уңышлар. Сәхнәгә чакырасым белән әзер инде сез белән танышмаган. Айдар һәм Рөстәм һәм Айдар, Гобайдуллиннар, әйдә егетләр. Дуслар, Айдар Галимовның иң хит җырларының берсе, син минем җанымның яртысы. Менә мондагы кызлар килегез әле. Яу, мондарак килегез. Айда бергәләп җырлыйбыз. 3-4 и Мин сине гомер буена, өзеңдә барармы җилләрдә. Айдар абый белән эшләү рәхәтме? Мы не понимаем. Скажите, әйе. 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 Дуслар, гадәттәгечә сәхнә арты гөрли. Монда сәхнә артында Айдар театрының администраторы Иван Остроумов, үзегез күреп торасыз. Концерт алдан дулкынланасыңмы? Юк, Эшләп. мин җырламыйм, мин төшерәм шик. Гомумән эшләү рәхәтме бу төркемдә? Бик рәхәт. Айдар абый усалмы, кайбер чакта сүгәме? Айдар абый һәрвакыт таләпчән. Әйе. Әрә, Усал түгел. Сатол, төшер дальше. Менә шундый күңелле мөхит хөкем сөрә филармония концертлар залының сәхнә артында.
Достар, ахыргы җырга килеп җиттек. Бөтен кеше сәхнәдә булганда, әйдәгез, әкрен генә монда кирик әле. Менә ул гримерка. Ана киемнәр. Ана көзгеләр. Әйдә бер үзегез карагыз әле, яме. Тагын бер гримерка, достар. Монда ишек ябык, эштә нәрсә микән без белмибез. Хәзер бөтен булачак әйберләр импровизация рәвешендә. Әйдәгез, бергәләп ишекне ачам, безнең камера керә. Киттек. Аллага тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Здравствуйте. Кызлар, исемегез ничек? Havadagi yıldızlar Elina. Элина, Регина и Ләйсән. Ничек сезгә бу төркемдә эшләве? Ой, шын күңелдән рәхәт. Без Айдар абыйны яратабыз, аны хөрмәт итәбез. Менә монда килик. Biz аны яратабыз, хөрмәт итәбез. Айдар абый безгә әти кебек, абый кебек. Ул безнең өчен виш в целом. Усал булгалыймы? Сүгәме сезне кайбер чакта? Юк. Юк. Сүккән чаклары бар Айдар абыйның. Нәрсә өчен? Менә репетициягә соңрак чыккан вакытлар безнең була бит инде. Автобусга менә гастрольләр вакытында автобусга вакытында кирип утырмасак, Әләпшән, ниме безгә абонент? Элина, син безнең концерт башлаганда биедең, аннары сөйләдең, аннары тагын нишләдең, тагын нинди сәләтләрең бар? мин бу юлы монда ведущий да кебек инде, үзем биим дә, җырлыйм да. Хәзер сәхнәгә чыгасың, бар. Рәхмәт. Ура! Достар, шулай итеп концертның ахыры җитте. Шулаймы? Әйе. Концертның ахыры җитте. Бөтенесе дә сәхнәдә диярлек, калганнар монда карап торабыз. Әйдәгез, сез дә шушы концертның ахыргы мизгелләрен үзегез дә үз күзләрегез белән күрегез әле. Сәхнә ябылды. Бөтен кеше сәхнәгә чыга. Менә ул мизгелләр, үзегез карагыз. Традицион фотога төшү күренеше. Юк йотлыгып яратырга түгел. Анатырга телим мин сине. Илза бабай, хәерле кич. Ну, хәерле кич. Менә яңа елдасың бу җырны җырлавын җырлыйм, ләкин концертның программасын исемен яңартам. Нәрсә дип аталачак? Ну, әлегә төгәл генә уйлап бетермәгән. Берәр оптимистиграк рухта ниндидер исем кушасы килә. Бәлки оныттым дибиме? Башта бит онытырга телим мин сине дип аталай. Оныттым дип, киләсе елга яңадан искә төште дигән программа булса. Бәлки барыбер очрашырбыз әле дибрәкме, шундый берәр нәрсә. Көтәбез, Илза, ничек сезгә концерт? Соң Айдар инде. Менә бу сүзләр күп нәрсәне аңлата дип уйлыйм. Ул инде безнең танылган әйбәт шәп, ничек дип әйтим, бренд. Татар, башкорт эстрадасының ул кыйммәтле шундый бренды. Ул инде менә 30 ел бара, 30 ел бара. Аннан соң да шулай буларак ул булачак ул турыда шигем юк минем. Бары тик исәнлек, саулыктан Аллаһ Тәгалә аермасын. Аңа алда көннәрдә тагын озын иҗат гомере насыйп булсын. 35-ләрне, 40-ларны, 50-ләрне дә мотор итеп шушы мотор сәхнәләрдә, мотор тамашасы белән, тулы заллар белән каршы алырга эшләргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Менә бер дә шикләмичә әйтәм. Бездән дә сезгә нәкъ шундый трәкләр, яме? Әлбәттә. Рәхмәт. Бик шатмын. Ышанычлы акларга тырышырмын, ышанычлы. Рәхмәт.
Шулай дип дуслар, 3 сәгатьлек тамаша ахырына таба якынлашты. Айдар абый фотосессияга чыгып керде. Хәзер ниһаять без бергә утырабыз. Айдар абый, ничек сезнең хис кичерешләрегез менә шушы концерттан соң сөйләп китегез әле? Ничек дип әйтим, артылды сүздә юк, энергия бик күп бирелде. Шулай да ниндер канәгатьләнү хисләре бар, ниндер бердәмлек булды дип сиздем. Яхшы энергетика килде, яхшы аура килде. Әйткән фикерләрем барып җитте кебек. Тоеп тордым залны. Һәр вакыттагы һәр төрле вакыт була, төрле зал була, төрле публика була. Менә бүген менә 3 көн Казанда концерт, 3 төрле. Бер зал, бер тамашачы, бер концерт кебек. 3 төрле яхшы. Һәр көндә үзенчәлекләр бар әлбәттә. Бу бит инде сезнең өстәмә концерт булып битиме? Мен инде тамашачылар сорау буенча дип куйдык. Без инде аны язгылыкка да калдырырга уйлаган идек, тагын әйләнеп кайтырбыз бәлки дип шуннан уйладык инде бер килгәч шул бер программа бер агым белән шулай барсын дип. Язгылык дигән язгылыкка тагын планлаштырмыйсыз. Менә ничен дигәндә, мин үзем сахлардан карап тордым. Минем залга утырып карыйсым килде шушы тамашаны. Теге дөрестенә бик кызыклы теге сценарийларын килгәндә концертны тамашаның кемнәр язды? Идея авторлары кем? Идея авторлары үзебездән инде. Идея авторы ул бит 30 ел бергә, 30 ел минем белән иң күп булган кеше ул мин. Җырларны күп барладык. 30 ел эчендә бик күп җырлар җырланган. Кайсын кертергә, кайсын кертмәскә. Дөресен әйткәндә, концертлар күрсәтәйин. Беренче концертларда кайбер җырлар кертелгән иде, алар төшеп калдылар. Менә барса бара, тамашачының күңеле барып җитсә җитә, җитмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә алыштырырга да туры килде. Сценарийны әкренләп төгәлләргә, җиткергә туры килде. Дусларым, шагыйрьләр, сценаристлар төрле яктан ниндер үз ярдәм куллары суздылар. Үзегезнең төркемегездә ничә кеше эшли? Ой, бүгенге көндә без инде бөтенләй 25 кеше килдек монда, балаларны да санасак. Булай да төркемдә күп инде, ул бит төркем сәхнәгә чыгучыларга түгел, ул минем театр студия, анда инде барсы да бар. Оештыручылар да бар, бухгалтер да бар, секретарь да бар, уборщица да бар, һәм башкалар. Менә нәрсәгә соравым, сезнең менә теге бер кеше берничә һөнәрне башкара дип әйтәсем киләме? Мәсәлән, без танышыбыздык инде, Илина дигән кыз җырлады да, биеде дә, җырламады, биеде дә, сөйләде дә име. Мәсәлән, теге ике игзәк егетләр шулай ук бииләр дә, җырлыйлар да. Менә каян табып бетерәсез шундый талант ияләрен? Ходай Тәгалә үзе очраштыра инде, әйттем бит, мин 30 ел эчендә бик күп талантлы кешеләр белән эшләдем. Менә шул хәл бәхетлемен алар белән. Әйтәм бит, һәр берсеннән нәрсәгәдер өйрәндем. Бүгенге яшьләр белән дә сокланам. Алар да бит күп кырлы, алар универсаль. Мин һәр вакыт тырышам, һәр кемнең ниндидер яңа аякларын ачырга, аларның ниндидер талантлары ачылсын иде, бер яклап кына түгел, тыймылып калмасын, киресенчә яңалары ачылсын, изләнсеннәр, тапсыннар дип тырышам. Шуңа күрә еш кына төрле яклап ачылалар. Менә шул игезәк егетләр бию ягыннан ачылып киттеләр. Илинаны бер көтмәгәндә алып бару сәләте барлыкка килде. Бик кызыклы. Монда инде мин режиссерны да әйтеп китер идем. Программаның режиссеры Олег Николаев, ул безнең инде минем достым да, хореограф, режиссер. Ул инде махсус Украинадан килде. Бер ай без аның белән бергә эшләдек, изләндек. Һәм бүген концерт нәтиҗә инде ана шул дәвам итә, эзләнүләр һәм камилләшү дип әйтегез һәр бер көн саен. Бүген Казанда булдыгыз, хәзер автобуска утырып кайтып китәсез Уфага, шулай бит. Тагын алга таба кайсы шәһәрләрдә булачаксыз? Алга таба без Башкортстанда үпкәләп куялар, кайчансыз кайтасыз Башкортстанга дип. Чөнки без күп кенә Татарстанның шәһәрләре, районнары буенча инде уздык. Казанда булдык, әле Уфада булган юк. Башкортстанның бер шәһәрендә, бер районда диярлек булган юк. Шуңа күрә бик сирәк әле булдык. Без инде әле Башкортстанның Балтач, Борай, Яңавыл, Нефтекама, Дүртөйле күп шәһәрләрендә булачакбыз ала берсә. Якын тирә быел инде булып калачакбыз. Аннан инде беләсез, декабрь инде. Декабрь ул нәтиҗәләр айы, фестивальләр айы. Шуңа күрә әле Казан, Уфа Казан юлларын таптыйсы да таптыйсы әле. Шулай дуэтларга килгәндә, менә сез бик күп кеше белән дуэт җырладыгыз. Шулай бит, алга таба тагын бер кеше белән дуэт көтеләме? Яздыру. Һәр вакыт кем беләндер җырлыйсы килә, һәр вакыт эзләнәсе килә. Шуңа күрә иң матур дуэтлар алды көтеп торсын. Кем белән икәнен кем белсен, көтелмәгән дуэтлар килеп чыксын. Үзең дә көтмәгән бер дуэт булсын иде киләчәктә, Алла берсе.
Әгәр дә менә теге безнең җырчылар Айдар абайда гүзәл дуэт яздырыйк әле дип килсәләр, юк дигәнегез бармы шундый нигә тәкъдимгә? Ну, мен инде теге кешенең күңелен кайтарып юк дип, мен синең белән дуэт җырлыйсым килми дип алай бәреп әйтәсе килми, инде кешенең күңелен кайтарасы килми. Ну, шулай да шума гына әйтеп читкә киткән чаклар бар инде, чөнки мен белеп торам, бу дуэтның, кайбер дуэтларның бик барып чыкмаячагын. Бик туры килмәскә мөмкин, диапазон туры килмәскә, стиль туры килмәскә мөмкин. Төрле нәрсә бар бит, ул дуэт дигәч тә тоттың да җырладың түгел. Аңламаска да мөмкин име? Теге сез Кеше бик аңлап та әйтмәскә мөмкин. Каян син ни өчен алай бу кеше белән дуэт дип. Көтелмәгән дуэтлар булырга мөмкин. Уйламаган җирдән булган дуэт һәм кинәт кенә ул уңышлы булып китәргә мөмкин. Кызык дуэтлар ул кызык бәйбер. Алга таба безнең озакламый татар җыры 2019 якынлаша. Анда нинди җырыгызны җырлыйсыз? Мин инде үлем, мин йөрәгемнән ул бит барыбер күңелеңне тыңлыйсың. Шуннан инде тагын бер тапкыр статистика әйләнеп кайтасың. Иң күп сораулар буенча җырың кайсы булды? Иң күп җырларны менә 20 елга нәтиҗә ясала торган татар җыры. 20 ел эчендә иң күп җырланган җырың кайсы дип үзеңә үзең сорау бирәсең дә һәм җавап кайтарасың. Әлбәттә син минем җанымның яртысы дип уйлыйм. Шул җырыгызны Алла бирсә ишетәчәкбез без пирамида концерт залында. Менә түгел тагын бер җыр булачак аланда, ансын да әйдә, ансы сер булып калсын. 21 декабрь көнне белерсез, диме? Менә сезнең уйлавыгызча, шундый сорау биргән куштылар миңа, сезнең уйлавыгызча, менә төп 3 җырчыны әйтегез әле, үзегезнең күңелегезгә якын килгән менә татар эстрадасында теге 3 җырчы. 3 буын җырчысы бәлки. Юкмы? Менә теге бу менә бүгенге көннеке, хәзерге заманныкы. Хәзерге заманныкы? 3 җырчы. Үзегез яраткан дип әйтү. Сүздә күбесен яратасыздар, әйме, ләкин теге, яни, аерып әйтеп буламы? Кемнедер нитәсендә килми, кемдер кимсәләсем килми, кемдер күтәреп җибәрсем. 3 җырчы. Мин һич нитми артырмыйм, һич ярага тырышып әйтмим. Мин икесен шунда ук әйтәм. Аның берсе Салават, икенчесе Зәйнәп. Өченчесе булсын Ришат Тухатуллин. Яшьләр арасында. Һәм калганнар дип әйтик, диме? Һәм бар. Ну, 4-нчесе, 5-нчесе булырга мөмкин. Мин бит аларны ни буенча 1-нче, 3-нче, 10-нчы урын буенча әйтмәдем. Күңелгә килгәннәрне әйттем. Менә сезгә бик күп кеше пародия эшләде бит инде, шулай бит инде. Теге Айдар Галимовка пародия ясау бит инде ул хәзер теге безнең сәхнәдә. Менә шулай ук сезнең уйлавыгызча, сезгә иң яхшы пародияны күрсәткән кеше кем микән ул? Миңа калса бары Данир дип уйлыйм. Пародиялар күпләр эшләделәр. Данир ләзме ул теге пародия дип кенә карамый. Ул төптән сине башта нитә? Башта карап йөри, теге русча әйткәндә изучать итә, өйрәнә сине төптән, ичтән. Шуның гына ясый пародия. Мин җитди карый дип әйтәм. Һәр нәрсәгә җитди караганны яратам. Тотты да чыкты да, менә минем тавышым ошый, шуңа күрә чыгам да сөйләү генә түгел. Ул һәрбер нечкәлекләренә игътибар итеп ясарга тырыша. Шуңа күрә мин яшын әйтәм, пародиягә ничек карыйсыз дисәләр, менә Данир күп ясасалар, яхшы карыйм дип әйтәм. Безнең менә Барс Медиа ширкәт тарафыннан оештырылган Бавыл Салянка дигән бер проект булган иде. Анда сез кызыгыз Айгизә белән җырладыгыз. Хәзер инде үзегезнең оныгыз үсеп килә, әле аңа багышлап җырладыгыз сез бүген, София. Алга таба менә теге София үсеп җиткәч, шушы проектта оныгыз белән җырлау теләге юкмы? Әлбәттә бар, сүздә юк. Бирсен Ходай. Исән сау булып үссен, әлбәттә кичкенә ул. Шулай да һаманда аның моңга тартылышы бар. Ул аның яраткан җырларының берсе әлбәттә София, сүздә юк. Әлбәттә заманча ниндидер җырлар, инде инглизчә, русча җырлар сүздә юк. Мин бик нык теләр идем София кызымның күңеленә барыбер шул татар, башкорт моңы да барып җитсен, телләр барып җитсен. Алла берсә, тырышам. Инде теләкләрем кабул булсын дип кенә әйтәсем килә. Инстаграмдан карап барабыз, күптән түгел керткән идегез, сезне телевизордан күреп, теге аның эмоциялары, ул бит Кыш бабай димме, сезне бик сагынып көтеп тора буган инде ул, име? Аны сагына дөресен әйткәндә, ул яшь кына үзе дә, хәтта әти-әниләре онытып киткәндә дә, алар бит инде үзләренең тормышы белән яши. Ул хәтерләрне төшерә. Әйдәгез карт тәтәйгә барыйк ди. Карт тәтәйләргә бар, карт тәтәйгә барыйк дип әйтә ул. Карт тәтәй ди ул мине. Менә шушы реклама дигәннән, шушы рекламада төшкән идегез бит инде, бер рекламада анда сез теге снегоходларда шундый теге рус әйтмешлек трюклар ясыйсыз, бай берен каян элгәдек. 5 серия, шулай да теге анда төрле трюклар, бу трюкларга каян өйрәндегез дигән сорау бирим әле. Мин инде гомер буе барыбер спорт белән шөгыльләндем. Армияга диклем, армияның да шундый юнәлектә мин соңыннан әле дә мин һәр вакыт формада торырга тырышам. Шуңа күрә мин рәхмәт әйтим сәхнәдән дә, шушы трюкларны, шушы рекламаны төшерер өчен генә дә һәр вакыт үзеңне тонуста торырга кирәк, формада торырга кирәк. Чөнки атка атланып та чабырга кирәк, нигә дә утырып йөрергә кирәк.
Шуңа күрә кайдан өйрәнәсең? Тормыштан өйрәнәсең. Менә хәзер менә бу сораулардан бераз гына читкә тайпылып торыйк. Тайма, мин сезгә бер аерым сораулар бирәсе килә. Бу инде безнең мәктәп программасы буенча теге бераз гына белемегезне тикшереп алу дип әйтимме соң инде шунда. Бу теге бик җиңел генә сораулар. Менә беренче сорау: 72-не 0-га бүлгәч күпме була микән? 72-не 0-га. 0 буладыр. 0 була дип әйтер идем, ләкин безнең математик фәндә 0-га бүләргә ярамый дигән кагыйдә бар икән бит. Башта 72 дип әйтә яздым. Шулай. Менә Австриянең баш каласы бу инде география ягыннан. Вена, әлбәттә. Американың соңгы 3 президентын әйтеп бирә аласызмы бу тарих буенча? Әлеге тарих буенча. Ну, ничек дип әйтәм, Рузвельт, Обама һәм Трамп. СССР ничек расшифровация ителә микән? Союз Советский Социалистическая Республика. Әлбәттә. Һәм 5нче сорау безнең Мумуны кем язган микән? Тургенев. Тургенев, әлбәттә. Менә 5лек куябыз сезгә. 5лек булмады, 72-не 0-га бит. Ансы аванс дип әйтәләр бит әле укытучылар, шуңа күрә әлегә 5лек. Менә үзегезнең 30 ел дәверендә бит инде бик күп җырлар җырланылды бит, нимә шулай галга таба җырлана чакта әле. Менә бер яратмаган берәр җырыгыз бармы? Менә теге башкарасы килмичә башкарган җырлар. Дөресен әйтимме, дөресен әйткәндә булгалады. Әллә инде кемнеңдер күңелен күрәп дип микән, кемнеңдер сорауы буенча микән, кайбер очраклы җырлар эләкте репертуарга. Мин инде ул да үзенә күрә бер мәктәп булгандырмы дигәндә инде сынау булгандырмы, аны да үтәргә кирәк булгандыр. Яхшырак җырларны аңлар өчен алар да кирәк булгандыр дип уйлап куясың. Ну, очраклы шундый вакыт әрәм ителгән җырлар булды кызган чакырыш. Менә бүгенге көндә безнең бар кайбер теге шундый җырчылар сәхнәгә бер ике адым ясыйлар даимы йолдыз чирен шундый эләктереп алалар, борыннарын өскә күтәрәләр. Сез инде менә 30 ел дәвамында бик күп кеше әйтә, гадилегезне саклап киләсез. Менә моның сыры нидә? Шуны әйтеп булсагыз әле. Миңа бер нәрсә җиңел бирелмәде. Миңа һәр вакыт сынаулар аша үтәргә туры килде. Ул һәр көн сынау, һәр бер концерт сынау, һәр бер адым тырышып эшләргә туры килде. Шуңа күрә мин бер качанда ниндидер уйлар килмәде теге. Менә мин әллә кем булдым да, әллә кая менеп киттем дә, шунда гына торырмын дип. Анда торыр өчен һәр вакыт омтылырга кирәк, шуышырга кирәк, атларга кирәк, чабырга кирәк. Шуңа күрә белмим. Мин үзем дә бераз исем акылым китә соңгы вакытта. Теге иммунитет юк кайбер кешеләрдә, бигрәк тә яшьләрдә. Чынлап та чыгып ничектер күренәләр, бер-ике тапкыр алкышларга күмеләләр дә. Шуннан 3нче көнгә алар белән сөйләшүгә авыр була башлый. Бу бик начар диагноз, бу бик авыр чир. Йолдыз чире белән аураганнарга нинди киңәш бирер дигез? Бу бит инде барыбер теге чир дип әйтик инде. Мин уйлыйм, бу чир кая вакыт низличем булырга мөмкин, чөнки аны бардык вакыт үзе генә, аны киңәш белән генә аны терелтеп булмый. Аны бардык Ходай Тәгалә үзе орнына утыртып куя инде заман вакыты җиткәч. Аны вакыты бик тиз җитәргә мөмкин дип уйлыйм. Менә Айдар абый хәзер шушы камерага карап, менә барлык концертта булган сезне яратып караучы гомумән үзегезнең фанатларыгызга, тамашачыларыгызга рәхмәт сүзләрегез җиткерсәгез була. Рәхим итегез. Рәхмәт шушы мөмкинчелекне биргәнегез өчен, рәхмәт шушы еллар өчен, рәхмәт мине ничектер канатландырган өчен, стимул биргән өчен. Иҗат кешесенә һәр вакыт ул кирәк, һәр вакыт илһам кирәк, ярату кирәк, сүздә юк. Ул ниндидер бәя кирәк, еш кына яхшы бәя кирәк. Шуңа күрә рәхмәт моны күпләргә, төрлесе бардыр, кемдер инде, кемдер читләшкәндер дә, аларга да үпкә юк, кемдер башкаларга борылып киткәндер, аларның да әлбәттә үз эше. Миңа тугры булып калган тамашачыларыма аеруча рәхмәт әйтәсем килә. Мин дә сезгә тугры булырга тырыштым, тырышачакмын, киләчәктә дә Алла берсә исән булып, күпме Ходай Тәгалә биргән. Һәм бергә эзләник, бергә атлыйк, күрешик, җырлашыйк, бер-беребезне хөрмәт итеп яратышып яшик. Амин, шулай булсын. Рәхмәт Айдар абый, менә шулай итеп вакытыгызны безгә бүлеп биргәнегезгә. Алга таба уңышлар, концертларда да сездән яңа җырлар көтәбез. Иҗатыгыз саекмасын, Айдар абый. Рәхмәт. Рәхмәт. Кызыклы сораулар өчен. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез. Менә шуның белән татар эстрадасында булган яңалыклар тәмам. Аларның барысында түкми-чәчми мин Назлы Гөл Сөнгатова җиткердем. Хәзер сезнең барыгызны да яңа еллар белән котлап, сау булашып торам. Исән сау булыгыз.